нәрсәнең үз вакыты. Бар җиһан үз көенә үзгәрешләр кичерә. Кечкенә генә сандугач та көненә кадәр сойлап сайрый. Җәй азагын сиземләп туктый. Аны башкалары алыштыра, һәр гүзәл күренешнең дәвамы бар. Әнә, болын үсемлекләрен генә карыйк. Алар җәй буе чәчәктә, төрле төсләр белән күзне сөендерәләр. Дөрес, табигать турында озак сөйләргә була, һәм сөйлибез дә. Чөнки шундый күзгә ташланып торган урыннарны сойлап урнашкан халкыбызны барлыйбыз без. Табигатькә һәрбер кешенең үз карашы, аны һәрбер кеше үзенчә ярата, олылый. Ә инде табигать үз чиратында безнең алда кылачын ача. Хәзер без Чувашия Республикасы Кармыш авылында. Кашандыр аңарда 3 мәчет булган. Аның гомумән тарихы 16 гасырга карый. Бүгенге көндә нәкъ менә беренче мәчет урынында 3 манаралы Аллаһ йорты. Авыл буйлап барачак сәяхәтебезне хәер дугадан башласак дөрес булыр. Тик тау итәгенә салынган авылга төшеп җиткәнче, юлчыларны шифалы суы белән хәлләндерә торган чишмәгә туктадык. Кармыш авылы тарихы да шушыннан башланган икән бит. Кармыш авылының тарихы 16 гасырның башына барып тоташа. Күренекле мәгърифәтче Кайым Насырый риваятында әйтелгәнчә, Кармыш авылына нигез салучы Кармыш бабай. Ул үзе Тәтеш районыннан килеп, төпләнә Кармыш авылына. Бүгенге көнгә кадәр сакланган легендалар буенча, Кармыш бабай үзенә кирәкле урынны географик яктан уңышлы, матур табигатьле, урман сулы җирләрдән генә эзләп калмаган. Урнашырга яраклы дип санаган урыннарда йоклап та караган. Тик кайда да начар төшләр күреп уянган. Бара торгач, менә шушы чишмә буена килеп чыккан. Суын авыз итеп ял итәргә уйлаган. Татлы йокысыннан ул көмеш тәңкәләр һәм үзен баштан аяк умарта кыртысырганын күреп уянган. Көмеш тәңкәләрне байлыкка, умартаны нәсел үрчүгә юраган да шушы җирдә төпләнеп тә калган. Шул вакытлардан әлеге чишмәнең атамасы Тәнкә чишмәсе. Шуннан соң үзенең гаиләсен алып килә Тәтештән. Анары олы малайына күрше Шинҗас авылыннан бер кыз алалар. Аларның балаларына Жан килде дип исем кушалар. Кармыш авылының русча аңлатмасы, русча исеме Ян Гильдина, шуннан чыгып әйтелә. Кармыш авылы чишмәләргә бай. Иң мөһиме, аларны карап чистартып торалар. Менә әлеге күп чишмәләрне берләштергән бәйрәш тирәсендә истәлекләр күп. Без аны Гарифулла абзый көндәлегеннән алдык. Бәйрәш аның иң борынгы бабасы булган икән. Ул бу җирне пөхтә итеп, чиста итеп, агачлар утыртып, шул чишмәләрне карап яшәгән кеше. Әйе, Бәйрәш бабай үз хуҗалыгында да бик тырыш булу өстенә, яр буйларына таллар утыртып, чишмәләргә улаклар ясап, халыкка файдалы гамәлләр кылган. Улы Бикмулла аның эшен дәвам иткән. Бәйрәш инешеннән түбән якта алма бакчасы да булдырган. Бу нәсел озак еллар дәвамында бабалары башлаган изге гамәлне туктатмаганнар. Кармыш авылы бик үзенчәлекле. Анда элек-электән сакланган йола бәйрәмнәр бар. Шуларның берсе чишмә бәйрәме. Менә хәзер без Бәйрәш чишмәсендә, нәкъ шушы урында авылның 5 чишмәсе кушылып, елга булып ага икән. Монда чишмәләр күп, бик күп чишмәләр. Менә шуларны жыл сайын жасап торабыз, авыл халкы белән бергәндә. Күтәрәбез чишмәләрен, чистартабыз. Бүгенге көндә дә Бәйрәш авылының иң күркәм ял итү урыны. Бу нәселдән калган алма бакчалары булдыру бөтен авылга таралган. Туктыйк әле менә шушысында.
Хуҗалары да алма җыю белән мәшгуль бит. Менә аны әйтәлмим дә, безнең авылдан мотор авыл башы бер җирдә юк ул. Без менә тәнкәйен иштеп әйттеләр бит, тәнкәйен шунда Кармыш бабай жаклаган җирнең менә тау менгәсен үк безнең җортыбыз инде беренче тигән. Шуңа күрә без Кармышны жаратмый булмый аны. Безнең бит санаторий монда инде ул, Кураткала барасы юк. Юл белән дә безнең машина жолда үтә, поезд жолда үтә. 20 километр безнең Козловка җылга, Волга, Идел ага. Бөтенебез безнең монда якында бөтен нәрсәбез бар безнең. Безгә исәнлек, саулык кына бирсен Ходай. Менә бакчалар үстердек. Дания белән икәү инде 38 ел бергә торабыз. Без монда шушы алмаларны үстереп, мин хәләл җифетем компотта ясый, вареньеда кайната, ләүшләр пешерә, пироглар пешерә матурлары. Шулай матур гына яшәп җитәбез. Балаларыбыз бар. Балаларыбыз инде хәзер үстек, оныклар кайта хәзер безнең җага. 2 кыз, 1 ул бала. Ләвәшләр дигәннән алмаларның нигә җыелганын аңладык та йортка уздык. Безнең авылда менә алма булган җилларны инде былтырда булды әле, быелда бар. Алма ләвеше пешерәбез без. Комырны инде чүпрәле комыр кабартабыз, сөт салабыз, җумырка салабыз, май салабыз, песок, тоз, чүпрә. Җыл урынга куеп күпертәбез инде менә. Менә комырда баа салдык. Әзеркенә май атланмай салып бирәм. Хәзер эшлеген әзерлибез. Аның өчен алма турыйбыз. Хәзер тигезләп, рәтләп җәябез. Ато комырны җыттан итеп торса, тигез тормаса. Аннары менә шу өстенә песок сибәм инде. Менә өстен хәзер алма өстенә җабабыз инде, каплыйбыз пирогны. Хәзер өстенә әзрәк майлап җибәрәбез дә. Üstüne şunu neyse bizim bize güçlü. Geç onu pisuk salam şunlar iyi atlanmay bilen bana şöyle yosay bizden. Balalar bir jaratalar şunu ne bu bize güçlü. Biz ana elke elbe dip tediri gel elbe. Mene le oşu bizi yosap bitirdik. Hazır indi gaz içine 20-25 minutqa tığabız. Mele oşu biz hazır. Şunday milli rızıklar bilen aldağı günde de Allah bir samaturğuna insan sağ, ağırmayacağına, tanışlıkta, mullukta, birge yaşarga yasın tigizlikte Allah birsa. Niye yeşillik yonmağaçta köymegeçte Kışak ota uzegine üzmegeçte Niye yeşillik, niye hisler, niye seviyor Mehabet otunda yanıp köymegeçte Niye yeşillik, niye hisler, niye seviyor Mehabet otunda yanıp köymegeçte Mehabet o korkularda da yaşlarda da Mehabetsiz mümkün değil şergede Işanmasan sözlerimden kulaklarına Ömer etken kişilerden sorup bana Işanmasan sözlerimden kulaklarına Ömer etken kişilerden sorup bana Akbuz otunu yollarından koçar idim Koşmasaydım Muhammed'lanıp uçar idim Eğer yaşlık ilk tapkar keyler bulsa İlkisinde übe koçar idim
Татар авыллары матур итеп бизәлгән йортлары белән ямлы. Әлбәттә, инде безнең татар халкы бакчасында җиләк, җимешләр үстерергә, чәчәкләр үстерергә ярата. Бакча тулы аллы-гөлле чәчәкләр, ә инде тәрәзә төбендә ярангөл. Менә Сәләхетдиновлар гаиләсендә 7 төр ярангөле бар икән. Бәхетле булыр өчен җидәү кирәк ди. Һәр бер татар авылының үз йөзе. Менә Кармыш авылында мәсәлән йортлар бик зур түгел. Иң мөһиме аларның капкалары түбәле. Бу авылда капкаларга игътибар зур. Алар биек, түбәле, бизәкле. Без кая гына барып чыксак та менә шулай койма, капка, куралты, йорт җирләргә игътибар итәбез. Татарның канындадыр инде ул. Ә күңел сөенә. Чөнки татар авыллары әллә каян ныклы, көчле, матур булып күзгә ташлана. Хезмәт сөя шул халкым. Авылны яшәтер өчен, авылны үстерер өчен җан кирәк, душа кирәк. Аңсыз булмый ул. Авылны яратмасаң, авылда кешеләрне яратмасаң, авылның урамнарын яратмасаң, авылның чишмәләрен яратмасаң, аны күтәреп булмый. Анда бер мин генә бер нәрсә эшләлим аны, безнең халык булышмаса, күршеләрем, авылдашларым, бездән чит җирләрдә эшли торган авылдан чыккан кешеләр барысы бергә тырышсалар шул була. Бүтәнчә авылны күтәреп, яңартып булмый. Безнең тапшыруыбыз нәкъ менә шул авыллары яшәсен, туган нигезләр таралмасын өчен тырышып, тормышны сөеп, авылларын зурлап гомер итүчеләр турында да инде. Бу урында Наҗия апа Төхвәтуллина янына кирип чыкмыйчы булмас. Аның турында авылда хезмәт кызы да, ана да диләр. Безнең авыл халкы бик әйбәт халык. Бик әйбәт. Кешене жаманнамый, кешене ними алый бул эшләми, безнең халык андый түгел. Бик тәртипле халык безнең. Кармышта 50 ел эшләдем бер җирдә, бер кибеттә. Мәсгудның җәмәгате Әминә, Бусман әниләрендә. Алар белән бергә эшләдек. Бик тату, бер семьядагы кебек эшләдек. Бик тырыштым. Аллага шөкер. Халыклар бүгенге көндә дә рәхмәт әйтәләр. Juq вакытлар булды бит, граннап бирдек бит, граннап диләрне, ризыкларны. Алла кушып, тирәк күршеләргә, тирә жак авылларга да биргәләдем, Аллага шөкер. Бик тырышып эшләдем. 23 ел буе депутат булып яшәдем. 71 елны орден, кавалер орден Трудовой Красный Знамя алдым. Һәр җылны инде медальлар алганды, һәр җылны. Мин һәммән гел беренче урында яшәдем. 50 ел буе эшләдем. 5 бала үстердем. Наҗия апаның бер улы һәм кызы гаиләләре белән авылда яшиләр. Аллага шөкер әйбәт авылда. Матурын. Үзең йортында бар. Хайваннар да бар. Үзең бәс карыйсың, бөтен натуральный әйбәт ашсын дигән шикелле әйтгәндә. Бөтен авылда авылчаны бар, рәхәтрәк, үзең дә беләсез бит инсаны. Бәхетле мин. Бүген күз яшьләремдә бәхеттән ди Наҗия апа. Михрибанлы балалар үстергән шул ул. Нинди сүзләр җиткерим икән инде әнием турында. Әнием безне инде ул бер үзе карап үстерде. Тормыш инде аңа бик авыр булгандыр. Безгә инде ул авырлык күрсәтмәде. Без бик матур тормышта яшәбез. Укытты ул безне, барыбызны да. Йортлар салганда да булышты, укырга да булышты. Матур гына тормыш иткәндә дә бик күп булышты безгә әнием. Бик зур рәхмәтләр генә әйтәсем килә әниемә. Әле ул безнең балаларга да булышып яшәде, балаларыбызны карады, авылда бергә яшәгәнгә күрә. Гөл әни булышадыр, менә 2 малаемны да әни карап үстерде. Бу нинди күз яшьләре? Сөенечлеме бу? Сөенечле күз яшьләре инде менә әнием өчен. Әле ул исән сау булганга менә әле көн сайын әниемне күреп, аның өчен сөенеп, әле үз аякларында йөри, Аллага шөкер, яше 86-да булса да. Менә шул инде сөенеп яшибез. Шулай матур яшәргә өйрәтте инде безне әнием. Балаларыбызны жарата, аларны үстерде, аларны каршы ала, сөенеп. Бездән ортыграк сөйнәле ул. Алар кайтмалы булса, үзе тәмле әйберләрен пешерә, сөйнә. Менә озын гомерле булсын. Безне сөендереп яшәсен, бергә яшәйк, озак иттереп, матур гына авыр тулар күрмәсен. Кармыш авылы Хаҗия Гатаулла Гатауллинның оныгы Наҗия апаны бөтен халык зурлый. Ул үзе дә аларга рәхмәтле. Тормыш булгач төрле хәлләр була.
Ут чыгып, аларның үйләре янган. Яңа йортны авылдан 70 кеше 40 көн эчендә торгызып та биргәннәр. Игелек кылучы нәсел дәвамчылары хезмәтләре белән аерылып торалар. Авылда эш юк дип китү ягын карамаганнар алар, үзләре булдырган. Без инде терлекләр белән бик күптән шөгыльләнәбез. Элекке эре терлекләр асрадык. Шул сыерлар, инде үгезләр, атлар да күп асрадык. Хәзер инде бераз олыгая башлагач, эш җиңелрәк булсын дип менә сарыкларга күчтек. Аларның 160 баш сарыклары бар. Үрдәкләр үрчетү белән дә шөгыльләнәләр икән. Авылда яшәү бик җиңел дә түгел. Бөтен җирдә тырышырга эшләргә кирәк бит инде. Шуңа күрә инде төрлесен эшләп карыйбыз. Эш булса яшәп була, авылда эшләсәң, тырышсаң, җыклап ятмасаң, эшләп була. Яшәп була. Дөрес, күркәм, бәрәкәтле тормышны тырышлык кына булдыра. Без Чуашстан Республикасының Козловка районы Кармыш авылында. Ул үзенең бай тарихы белән бик борынгы истәлекләргә барып тоташа. Күрше югары Шыгырдан авылында туып үскән, галим, педагог, этнограф, татар халкының бөек мәгърифәтчесе Каюм Насрый үзенең хезмәтләрендә туган төбәге шул исәптән Кармыш авылы турында мәгълүматлар язып калдырган. Кармыш авылының тарихы бик борынгы түгел, 250-300 еллап булыр. Шуңа күрә нәсел тамырлары да 6-7 буынга кадәр генә җәелгән. Булар барысы да Ишмөхәммәд Мулла сүзләреннән билгеле булды дип яза Каюм Насрый. Авылда гомер-гомергә Кармыш нәселенең дәвамчылары муллалык иткән. 3 мәчет булган. Бу хакта сүз башлаган идек инде. Хәер, хәзер инде авыл халкы дәвам итсен. Элегердән эш мәчет булган, бик дини булган, бик хезмәтчән булган, бик тырыш булган. Хәтта безнең авылдагы менә 800 җорт булган ди. Безнең авылда бик зур гөрләп торган базарлар булган. 25 ваятан булган. Бик күп кенә атлар булган, байлар булган безнең авылда. Алар бик яхшы көн иткән. Шуңа яхшы продуктлар, яхшы нигезләр, продуктлар сатканнар. Мишмаларак буйның хикмәтеннән шулай инде авылда 3 мәчет булган, бер зур булган авылыбыз. Әмма хәзер авыл кичерәйде. 3 мәчет кирәк булмаган күрә, ихтияҗ булмаган күрә, хәтта манараларын бер мәчеткә җыеп, балаларыбызга сөйләргә бер тарих, бер истәлек булып калсын дип. Усман идеясе буенча менә Усман эшләтте без. Усман Максут улы. Менә шуңа күрә хәзерге вакытта эш биткән аркасында халык читкә китсә дә, авылга кайталар. Авылда төп изләрне битермиләр. Күп җирләрдә шулай туыбысы моннан киткән яшьләр олайгач яңадан монда кайтып ата-ана нигезен саклыйлар. Шушы олайган көндә Аллаһ Тәгалә миңа тоже насыйп итте намазга басырга. Әлхәмдүлилләһи. Азан тавышларын тыңлап, төннәр торып намазлар укып яшибез. Ул бик күңелле, мин бик бәхетлемен. Нигезен саклаган кешегә ага Аллаһ Тәгалә бирә. Һәр яктан да. Мин шулай дип уйлыйм. Менә тагын бер ныклы нигез. Бу көнне аларда аш уза иде. Безне дә чакырдылар. Искә алу көне безнең әнибезнең бүген. Әни бик әйбәт кеше иде. Бик юмарт кеше иде. Кешегә бик кешелекле иде. Без әнибезнең эш маласы идек. Безне бик әйбәт тәрбияләделәр. Әтиебез, әнибез алар сәүдәт эшендә хезмәт иттеләр. Әтием шушы авылда кибеттә кибет мөдире булып эшләде, әнибез кибетче иде. Әни үлгәнче, менә шушы йортны безне бит әнибез тотты. Әйтте, үлгәндә әйтте, мин үләм, балалар диде. Талашып бирмәгез, бер тиңгезне ташамагыз диде, кайтып бирегез диде. Ул шушы нигез өчен бик, конечно, борчылды. Бу нигез элек-электән шундый кунакчыл нигез булган. Монда һәр вакытта ашык ишек, шундый тәртипле балалар үстергән минем кадагый. 2 кыз да, бер ирмалай. Ирмалай инде Усман минем киявем була. Рәхмәт анарга. Һәр вакытта әни дип торды. Бик әниен хөрмәт итте. Хөрмәт итәрлеге инде безнең кадагый. Әйе, бер кемдә гомерлек түгел. Менә бу нигез хәзер инде нәсел дәвамчылары кулында. Әти-әниләренең төсе итеп яңа сулыш бирү аларга йөкләнгән.
Безгә калса бу йортның капкалары һәр вакыт ачык булыр. Чөнки Мәксүт абый белән Әминә апа Низаметдиновлар авылларын сөеп, хөрмәт казанып яшәүче балалар үстергәннәр. Бу безнең Кормыш авылын ничек яратмыйсың инде. Авылда мин туып үскән, минем монда әтием яшәгән, әнием шунда гомер буе килен булып килгән. Менә бүтән эшләгән эшләрем дә, менә бу ел сайын үткәргән бәйрәмемдә әниемә багышлап, менә быел әниемне югаттым инде. Менә 15 ел үткәрдем бу бәйрәмнәрне, 15 ел үткәрәм. Шуны сагынып кайтам дөрес әйткәндә, шул авылны сагынам да, шуны кайтам. Кайткан, менә юлда уйланып кайтсаң да, авылга кайтканда аның сөенечлеген әйтеп битәрлек түгел. Дөрес, авыл кешене бөтенләй башка халәткә кертә шул. Инде сәяхәтебезне дәвам итеп, шушы авылда туып үскән, бүген инде аны дөньяга танытучы шәхесләрен барлыйк. Безнең ике геройлар союзы бар. Медхат Салихов, герой, Советлар союзы герое. Аның бик батырлыгы, Днепр алганда кичкәндә бик батырлык күрсәткән ул. Ул отделение белән командовать иткән, безнең авылда үскән, безнең авылда укыган, безнең авылда чыгып киткән ул сугышка. Икенче герой безнең Бишантаев Ярхам улы, Гәрәй улы, бик гапкади кеше. Сугышка кадәр ул монда колхозда эшләгән, колхозчы булган, сугышка иткән ул сержант булып кайткан. Тоже бик күп батырлыклар күрсәткән өчен 3 дон ордены биргәннәр аңар. Бер дон 3нче дәрәҗәне аңа биргәннәр. Монда кайткасын 56нчы елда биргәннәр. Эзләгәннәр менә шул вакытта шул чорданды изә тапканнар. Монда ул кайткас бригадир булып эшләде. Анары безнең монда сәнгать кешеләре чыкты. Минера Булатова безнең. Аның өйендә хәзердә урында бар өй. Безнең авыл бик данлыклы, безнең 4 герой әни бар, аларның 10 балалары бар. Менә без алар белән бик горурланабыз. Аларның бик тәртипле семьялар, бик тәртипле балалары. Без аларны менә шушы яшь әниләр клубына чакырабыз да, алар үзләре безгә үзләренең тормышлары турында сөйлиләр. Менә шул авыл халкы истәлекләреннән чыгып 2 китап дөнья күргән. Беренче китап Фатхуллин Шамил исеме белән Мәңге яшә Кормыш исемле китап чыккан. Беренче басмасы. Бу Низаметдин Госман Мәсгуд улы булыштырышлыгы буенча чыккан. Икенче тулыланган өстәлгән басмасы 2006 елда чыга. Монда бөтенләй безнең авылда кем геройлар булган, кем беренче мулла булган, кем Совет председателе беренче булган, динди кешеләр яшәгән. Безнең элекке бит авылда булган 700 йорт. 700 йорт булган. 3000 кеше артык булган. Менә шунда бөтенесе 5 тиркәгән. 7 тирмән булган бездә. Су тирмәне 5 штук. Уннан артык кибет. Безнең авыл вообще дыр булган. Безнең авыл аркылы киткән Мәскәүгә юл. Үткәннәрне искә алдык, авыл әле гөрләп яши. Урам буйлап тагын бер узыйк әле. Урамнары яңгырап торсын ие. Урамнарга чыксам балалар тавышы булсын ие. Әбиләребез көтеп торсын ие. Менә урамнарда ак яулыклар белән. Шул теләгебез инде. Рәхмәт, яшәсен авыл. Рәхмәт халкыма, рәхмәт авылга. Бик әйбәт монда халык. Динле монда, мәчетләр якын, 3 манаралы, азаннар яңгырап тора өйгә дә. Мин үзем намаз укыгачынан азанны көтеп утырам. Аллага шөкер, кызымның монда якын иттеләр, бик үз иттеләр. Мин килсәм дә почтальонканың әнисе килгән. Шайтып каршы алалар. Мен монда башта килен булып төшкәч, башта бик авыр булды. Буларның бу авылның кешеләренә ияләштем мин, кешегә тиз ияләшәм, но сүзләренә ияләшеп китергә бик авыррак булды. Беренче мәлгә менә тышкан, бездә тышкан, буларда бу авылда киек, олы киек күсесе, киеге тышкан икән инде, аны башта белмәдем бит инде. Шуның өчен сүзләр күп монда, аерыла торган сүзләр. Ызба дип, Олы ызба, кіші ызба deyip ызба. Bizde iyi bit indi. Mine şu işe süzlerge üyeleşip gitkeşinden avul halkım bik yarattım. Mine şu 88'de postaga kirip işi başladım men. Baştarak gelip kirgeçte başta kişilerin bilmeyim. Bunda kuşamatlar көп bit. Bütün kişide kuşamat. Pensiya kartçısına начальник yazıp koyadır. Kuşamatı bilen. Neydi kuşamatlar var? Mine bizdeki şumar. Mine bularnıkı şara. Ne için şumar? Kim bileydi onu çumar indi aşını kızdı. Onlar tazarak kişiler buldu indi benim kaynanalar. Eller şuna çumarda buldu indi bilmeyim indi özümde. Kurdak, şarkı, hani bizden ösüp gitkeşinden indi. Batraşka, alanın batraşka bulgan indi başka familiya şun işler köp. Andar beliş, kobak, hani şun işler köp.
кушаматлар. Ә бит ул һәр татар авылына диярлек хас, кушамат тагу. Бу тагын бер кызыклы үзенчәлек. Һәр сәяхәтебездә, бигрәк тә авылларыбызда йөргәндә бер уй белән җитәкләшәбез. Яшәсен иде безнең авылларыбыз. Көч, куәт бирүче табигать ана итәгендә бит алар. Ата-бабаларыбыз мирасы аларның тамыры. Ә халкым тамырын корытмас.